Февраль истәлекле датларга бай ай. Совет гаскәрләрен Афганистан җиреннән сыгаруга 29 ел тула. Совет армияның 100 еллыгы билдеренә. Ватанды һаклаучылар көненә каратыла хәрби патриотик тәрбия бирү айлыгы игълан ителгән. Ошо датларга кыскаса күзәтү Лилия Әхмәт Күжин әзерләгән язмала. Баймак калаһының 3нче урта мәктәбе ошо айлык уңаянан балаларга патриотик тәрбия бирү буенча саралар оештырды. Ул 3нче мәктәп укучысы безнең якташыбыз Хәрби Святослав Маминовтың якты истәлегенә арналды. Бында 5-6 класс укучылары төрле спорт төрләрендә үзләрен һынаны. Яшь буынга патриотик тәрбия бирүдә мәктәптең өлеше зур. Унда яшь армеецлар түңәрәгендә эшләп килә. Һәр теләгән үсмер бында шөгыльләнә ала. Егеттер төрле алымдар файдаланып кул көрәшен күрһәтте. Яшь кенә булуларына карамастан улар бик оста сыгыш яһаны. Февраль айы Баймактың 3нче урта мәктәбенең хәрби патриотик тәрбия айы дип игълан ителде. Ай буе бик күп ярыштар, осрашулар үткәрелде. Бүгенге көндә 5-6 класслар арасында пешергәнешле ярыш бара. Шулай ук яшь армеец клубы эшләп килә. Уның җитәкчесе Марс Махмудьянович Урманов алып бара. Балаларга охшай, ихлас йөриләр. Әйендә канлы Афган һугышы елдарын онытма, уларда искә алу безнең төп бурыч. 15 февраль Совет гаскәрләрен Афганистан җиренә сыгару көне генә түгел, ә интернациональ бурысын үтәгәндә геройларча һәлак булган солдаттарды искә алу көнелә. Шул уңайдан Баймак калаһының Афган һугышында батырларча һәлак булган яугирлар тактаташына сәскәләр һалынды. Яуда үлеп калган дусларын, канлы һугыш елдарын искә алдылар. Бында Афган һугышы ветерандары йыелган ине. Хәзерге вакытта Баймак районында 136 Афган һугышында катнашучылар исәпләнә. Бөтәһе Баймак районыннан 150 кеше булган. Һәм менә ошо вакытта мин егетләргә нимә теләрләрем? Аларга иң алда һаулык, эшләрендә уңышлар, семья бәхете һәм үзебезнең яшьләргә ошо безнең Афган һугышынан йөреп кайтканнардан үрнәк алып, үзләрен армия сафына, тормыш авырлыктарына бирешмәй яшәүләрен теләрләрем. Хәрби комиссариат ягыннан нимә дә әзерлектәр булды. Хәзерге вакытта безнең күбеһенә бит инде табиблар ярдәме кирәк. Әзрәк үзләрен һаулыгын ныгыту, һораудан күтәрү, шул һораудан буенча һөйләшү алып барыбыз дип уйлыйм. 2006 елда октябрьнең 13-нә районында киттем армияга. Тәүдә Туркменияга Кушкинский разведка батта электем. Анда эше угас Афганистанга барып Кушкинскә бездә выбраттылар. Стопер полктан разведка зоданлаптым. 29 январьда. Яшьләрдә шул нимәтләймиз. Армия архандар, армия үз иң күрәккә итенде. Ул кондагысының мәһендә барып хезмәт итеп кайтудан теләйм.